Хәерле көн, дуслар. Сезнең белән Татар карашы. Бу атнада халык санын алу кампаниясе башланды. Ә иң проблемлы регион, сез беләсез, татарлар өчен ул Башкортстан Республикасы. Шуңа күрә бүген безнең төп темабыз ничек Башкортстанда башкорт хакимияте халык санын алу алдыннан татар мәсьәләсен шишеп һәм татар санын кәметергә сәясәт алып бара. Һәм безгә татарларга бу очракта нәрсә эшләргә? Һәм шул очракта без сезгә 3 вакыйга турында сөйләп бирәбез. Беренче вакыйга. Башкортстанның Балташ районындагы Мишәр тарихи-мәдәни үзәге ачылды. Бу белгечләр фикеренчә мишәрләрне аерып чыгарушу идеясы җанисәп сәбәпле белән туган. Татар телен башкорт теленең төньяк-көнбатыш диалекты итеп күрсәтү барып чыкмагач, хакимият яңа проект уйлап чыгарган. Бу юлы инде татар сүзе урынына Мишәр дигән сүз белән алыштырырга. Мәсәлән, 8 сентябрьдә Башкортстанның Балташ районы үзәге Иске Балташ авылында тантаналы рәвештә Мишәр тарихи-мәдәни үзәге ачылды. Чарада әлеге үзәкнең Мишәр тарихын, телен, мәдәниятен саклау мәсьәләләрен хәл итү максатыннан ачылуы әйтелде. Тарихи-мәдәни үзәкне ачу чарасында Башкортстанның мәдәният министры Әминә Шафикова да катнашты. Чара кысаларында республика милләтләре палитрасында Башкортстан мишәрләре дип аталган түгәрәк өстәл сөйләшү дә узды. Чарада катнашкан сез белгечле башкорт тарихчысы Салават Хамидуллин башкорт мишәр гаскәрләренең тарихы, риваятлары турында сөйләде. Чараның төп идеясы, аның фикеренчә, мишәрләрне аерым халык итү. Моңардан тыш бу үзәк ачуда башкорт галимнәре Юлдаш Юсупов, Искәндәр Саид Батталов катнашты. Аннары башкорт милләте вәкиле, халыклар дуслыгының йорты директоры Гульнас Мирхайдарова, Кызыл Яр дип аталган урыс мәдәният үзәгенең методистысы Алена Шамсуддинова, аннары Тәтешле районының Удмурт төркеме бу чарада катнашкан. Ә инде җирле халык, шул ук татарлар бу чарада катнашмый. Димәк, бу үзәкне ачуда җирле халык катнашмый. Чөнки Балташ районында яшәүчеләр үзләрен татар дип саный. Шуңа күрә монда бүтән милләт вәкилләрен дә тутыралар. Август айында ВКонтактеның социаль челтәрендә Башкортстан мишәрләре дигән исемле яңа төркем ясалды. Аның Башкортстан халыклар дуслыгының йортының Балташ бүлеге җитәкчесе Айдар Сираев алып бара. Әлеге биттә мишәрләрнең татар һәм өлешчә башкорт халкы төркеменә кергән төрки этнос булу турында сөйләнеп бирелә. Моннан тыш, бөтен дөнья башкорт корылтайы Башкортстан мишәрләре дигән методик кулланма да чыгарды. Димәк, без чып-чын сәяси цирк күрәбез. Цирк булгач инде аның клоуны да булырга тиештер. Бу очракта рәхим итегез. Бу клоунның исеме Айдар Сираев. Бу бәндә үзенә бу очракта махсус кием дә тегеп алган. Мишәр халыгы булмагач, аның бит милли киеме дә юк. Нәрсә эшләргә соң бу очракта? Бу очракта инде бу шамакайлар үзләре киемне уйлап чыгаралар. Нинди киемнәр бар, шуларны бутыйлар да, менә сиңа милли мишәр киеме дип атап та куялар. Кайдан андыйларны табалар икән? Экранга чыгып үзен күрсәтергә теләгән кешене табалар да, шуны сөйләтәләр бу башкорт пропагандистлары. Үз-үзенә гашыйк булган бәндәләр җитәрлек бу дөньяда. Әлбәттә, әкият сөйләр өчен дә, акча түләсәләр дә, хәзерге заманда зур чиратка басалар. Үз халкыңа хыянәт итәргә, мәнфәгатьләрне сатарга әзер җитәрлек бәндәләр кызганычка каршы хәзер күп шул. Һәр адәм рәтле татар кешесе булар белән эш алып бармаска тиеш. Кем буларга хезмәттәшлек күрсәтә, ул татар халкының зыян китерүчесе һәм хыянәт итүчесе булып чыга. Шуны, дуслар, исегездә калдырыгыз. Чынлыкта инде Мишәр атамасына кайтсак, Мишәр атамасы килеп чыгышы белән Мишәр дигән тарихи төбәк белән бәйле. 13-14 гасырларда шунда урнашкан татарлар шушы тарихи өлкә атамасын үз-үзенә алган. Русия дәүләте составында чик буе җирләренә күчеп утыру дәвамында аларны килеп чыгышы белән булган төбәк атамасы белән атап йөрткәннәр. Гаскәрләре дә шул сәбәпле Мишерякское войско дип буларак таныла. Хәтта Батыр Шагалиев та хатында без мишеряклар дип әйтелә. Игътибар итегез, без мишәрләр түгел, ә мишеряклар диелгән. Ягъни монда җирлеккә бәйле атама кулланыла, милләт түгел. Икенче вакыйга. 15 октябрьдә Башкортстанның Туймазы районында башкорт ыруларының беренче гомуми корылтайы. Аны башкортлар ырулар кыры дип атыйлар. Пленар утырышында модератор буларак Дөнья башкорт корылтайы президиумы рәисе Русия думасының депутаты Эльвира Айткулова чыгыш ясады. Моннан тыш, бүген Туймазы районының Кандракүл авылында башкорт ыруларына багышланган ырулар ташы да ачылды. Бу хакта башкорт корылтайы хәбәр итә. Имеш, башкорт корылтайы фикеренчә, бу таш
Ыру тамгалары уелган чын тарихи ташны күчермәсе. Тарихчылар сүзенә күрә, Кандыракүл буенда электән үк башкорт ыру вәкилләре корылтай оештырган дигәннәр булар. Мин монда ачылышларга Нобель премиясы бирәр идем. Ничек инде татарлар яшәгән районда, мин сезгә исегезгә төшерәм, Туймазы районында күпчелек халыгында татарлар. Имеш башкорт кабиләләре җыены үткән икән. Көлке бит. Ләкин бәлки без ялгышабыздыр, үткәннәрдер элеккеге заманнарда. Ләкин ул чиракта икенче сорау туа. Юк инде андый чыганаклар. Тарихта аның бер эзе дә юк. Димәк, бу башкорт түрәләренең һәм башкорт тарихчыларының фантазиясе гына булып кала. Шул ук вакытта Туймазы районында татар халкы яшәвенә карамастан, быелны яз көне башкорт тарихи мәдәни үзәге дә ачылды. Һәм өченче вакыйгага күчәбез. Шул ук вакытта үткән атнада Башкортстанның Авыргазы, Бүздәк районнары һәм Стәрлетәмәк шәһәренең башлыклары эштән алдылар. Бүздәк районы башлыгы Азат Арсланов, Авыргазы районы башлыгы Зуфар Идрисов, инде Стәрлетәмәк шәһәренең мэры Владимир Куликов. Иң кызыгы, башкорт хакимиятендә официаль мәгълүмат бу чараларның турында берничек тә аңлатылмады. Ул очракта инсайт мәгълүматына кагылырга кала инде безгә. Сәяси белгечләр мәгълүматы буенча бу җитәкчеләрне сайлауларда бердәм Русия өчен начар тавыш биргәннәр дип, оппозицион партиялар шактый хәтсез тавышлар алган өчен бу җитәкчеләрне эштән алганнар. Инде аерым Бүздәк районы башлыгы турында сайлаудан тыш, ул ковидка каршы вакциналар буенча басым ясамаган дип бу сәяси белгечләре безгә әйтеп куя. И на прошедшей неделе двое глав районов ушли со своих должностей, причем ушли в никуда. Речь идет о главе Аургазинского района Зуфар Идрисов и главе Бурзянского района Азат Арсланов. Также свой пост покинул глава второго по величине города республики, города Стерлитамака, Владимир Куликов. Сайлаулар нәтиҗәләре буенча карасак, чын барлыкта хакимият партиясе Бердәм Русия бу районнарда түбән нәтиҗәләр күрсәтте. Һәм дуслар, игътибар итегез, Бүздәктә дә, Авыргазыда да татар районнары. Шуңа күрә алдагы халык саны алуда башкорт саны монда төшмәскә тиеш, киресенчә артырга тиеш бу башкорт түрәләре фикере буенча. Аңлыйсыз инде, мондый максат куелган вакытта демократия уеннары монда бик бармый. Шуңа күрә татар районнары хакимияте башлыкларын халык алдыннан алмаштыралар һәм бу принцип бик безгә аңлашыла. Шул вакытта тикшерү астындагы Илеш, Хойыргазы районы башлыклары үз эше урыннарында утыралар. Аларга Хабировтан бернинди сораулар юк. Инде Башкортстанда урнашкан Күгәрче районы җитәкчесе Гайса Янбаев гомумән суд тарафыннан хөкем ителгән. Ләкин шул ук бәндә дә үз креслосында утыра. Бу ничек дип аңлап була? Шуңа күрә халык саны алуда, дуслар, без бу этноцид сәясәтенә каршы торырга тиеш. Бу изге эштә һәр кеше катнаша ала. Сезнең тавышны башкорт хакимияте урламасын өчен һәм коронавирустан сакланыр өчен, дуслар, мин сезгә Госуслуги сайты аша халык саны алуда катнашырга тәкъдим итәм. Бу очракта сез үзегезне һәм туган томашачыларыгызны яздыра аласыз. Һәм бу очракта сез әйткән мәгълүмат һәм сезнең тавышыгыз турыдан-туры Мәскәүнең госстатистика органнарына китә. Бу очракта инде сез үзегезне һәм туган томашачыларыгызны яздыра аласыз. Милләт графасында сез татар дип языгыз. Кулланылган телләр дигән графасында сез иң беренче татар телен языгыз. Һәм туган тел графасында шулай ук татар телен язырга кирәк. Татар теле белү сыйфаты бу очракта әһәмиятле түгел. Чөнки туган тел ул сезнең милләтнең теле. Үзебез бу халык санында дөрес итеп тавыш бирәбез икән, без башкорт хакимиятенең татарга каршы сәясәтенә шулай ук протеста күрсәтәбез. Һәм яхшы заманнар җиткәч, менә безнең эшләгән эшләр аркасында без бу ялган халык санын алу нәтиҗәләрен кирегә кайтарырга мәҗбүр булабыз. Бу инде изге эштә һәр татар кешесе катнашырга тиеш. Һәм тагын бераз дуслар сезне чакырам. Халык саны алуда катнашыгыз. Госуслуга аша теркәлегез. Һәм переписчикларга ышанмыйча онлайн рәвештә үз тавышыгызны бирегез. Бу көрәштә без татарлар бердәмле булырга тиеш.